Hayırlı gün, hürmetli rayondaşlar. Bugün de көтеріле тұрған мәселе, брифингте көтеріле тұрған мәселе, ол біздің бірінші hafta su басу периодына қарата, һәм екінші мәселе біздің шисталық тереңіне түзүклендіру 2 айдан астап берілу. Бірінші мәселе, бүгінгі кеңесмеде қатнашалар біздің Актаныш район башқарма комитеті жетекшісі Илшат Гүлфарович Абдулхаев, өзім, район советі рейсі орынбасары Райхан Флюсқызы Галимжанова, Актаныш ауыл жерлігі башқарма комитеті жетекшісі Риназ Рафаилұлы Шарипов, 103 сонды янгын сақшылығы бөлігі жетекшісі Илназ Илдусұлы Шарипжанов, Актаныш районы гражданлық яқлау идарасы жетекшісі Рүстем Валерийұлы Құсайынов. Һәм журналистлар. Әйтіп кетесі келе, біздің шыннан да қауа температураның жылынуы себеплі біздің язғы ташу ұшырына яқынлашып келеміз. Шындықтан біздің белгілі көлемде ішлер башқаларға тиіш районымыз бойынша ең бірінші рет дайындалу халықтың сәлеметтілігін есенлігін сақлау өлкәсінде, екінші рет милкін сақлап қалу үшін шулай өзіміздің регионал, федераль, район юлларының юлларында йөрүнең иминлеген тәэмин итү өчен без инде белгиле күләмдәге эшләрне алып барырга тиешбез. Шушы башкарыла торган эшләр буенча безнең чыгыш ясап китә. Актаныш районы гражданлык яклау идарәсе җитәкчесе Рөстәм Валерийұлы Құсайынов. Язгы ташуның күп еллык күзәтүләр буенча башлану март ахыры, апрель башына фаразлана. 2021 елгы язгы ташу эшләрендә Актаныш муниципаль районы халкын һәм территориясын саклау буенча түбәндәге чаралар үткәрелде. Актаныш муниципаль районы башкарма комитеты тарафыннан 2021 елгы язгы ташу эшләрендә Актаныш муниципаль районы халкын һәм территориясын саклау чарасы турында карар кабул ителде. Актаныш муниципаль районы РСЧ звеносы 2021 елгы язгы ташуның тискәре нәтиҗәләрен киметү буенча чаралар турында 25 февральдә кече утырышы үткәрелде. Актаныш халыкны авыл хуҗалыгы хайваннарын яклау өчен язгы ташуга каршы чараларын әзерләү һәм уздыру, шулай ук торак һәм җитештерү объектларын, техникаларны, мәгълүмати хезмәтләрне, автомобиль юлларын һәм күперләрне саклау өчен оператив җитәкчелек итү тәэмин итү максатларында бурычлар куелды. Кар җыюга һәм без барлыкка килүгә юл куймас өчен түбәләрне вакытына чистарту эшләре алып барылды. Гомуми белем бирү учреждениеләре директорлары һәм укытучылар тарафыннан каникуллар вакытында юкка бозга чыгу тыю турында укучылар белән инструктаж үткәрелде. Язгы ташу халатының начарлыгы исәпләп чыгганча, су басу зонасында Сөй һәм Бижәлә елгалары ярларында дүрт тугай пункт эләгергә мөмкин. Барлыгы дүрт ишек алды һәм 118 кеше. Социаль әһәмиятле объектлар, икътисад һәм яшәешне тәэмин итү объектлары, автомобиль юллары су басу зонасына эләкми. Су басу зонасына эләккән торак пунктларда халыкка ашыгыч хәбәр итү системасы тикшерелгән һәм куллануга әзер. Халыкны һәм территорияны табигый һәм техноген гадәттән тыш хәлләрдән яклау турында 68 федераль закон нигезендә статья 11 җирле үзидарә органнары халыкны һәм территорияларны гадәттән тыш хәлләрдән яклау өчен кирәкле көчләрне һәм чараларны әзерләү гамәлгә ашыралар. Авыл башлыклары үз территориясында сулыклар янында халыкка бозга чыгу тыела. Язгы боз куркыныч дигән язулы аншлаклар урнаштыру эшен алып бара. Елгаларда боз тыгылу урыннары белгиләнде. Ул участокларда бозны каралту эшләре алып барыла. Бүгенге көндә Сөй һәм Бижәлә елгаларында су басу мөмкин булган зоналарда торак пункт янында 1285 квадрат метр боз каралган. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгының баш идарәсенә боз тыгылып су басу куркынычы булган участокларга шартлату эшләре башкаруга заявка берилде. Гидротехник құрылмалар ауыл җирлегенең балансында тора. Җаваплылык тулысынча аларның авыл башлыкларында. Язгы ташу вакытында авария хәлен булдырмас өчен гидротехник құрылмаларның су уровенен киметү һәм тикшереп тору таләпләре куелды һәм үтәлеп килә. Гидротехник құрылмаларның водоспуск кыюларына килү юллары чистартыла. Кабул итү ковшлары һәм су җибәрү ковшлары кардан һәм боздан чистартыла. Су үткәргеч трубаларны, каналларын чистарту үткәрелә. Хәзерге вакытта Астрой җаваплылыгы шикләнгән җәмгыять тарафыннан 380 берәмлек труба чистартылган. Су объектларында гидрология хәлне контрольләтү өчен 4 күзәтү посты җәлеп ителгән.
су басу куркынычы булган мониторинг алып бару, оператив җавап бирү мәсьәләләре буенча җаваплы затлар билгеләнде һәм инструкцияләнгән. Су басу мөмкин булган зона көрүче торак пунктларда халыкны авыл хуҗалыгы хайваннарын матди кыйммәтләрне өлешчә эвакуацияләү пунктлары аныкланган. Язгы ташуның интенсив үтү эшләрендә Актаныш районы ЕДС белән көн саен су ташу буенча оператив мәгълүмат җыю һәм эшкәртү, аны гадәттән тыш Хәлләр министрлыгына җиткерү эше алып барыла. Актаныш муниципаль район территориясендә язгы ташу авариясыз үткәрү буенча эшләр дәвам итә.